Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Сезнең белән Гөлназ Шәйхи. Бүген бездә кунакта халкыбызның улпат шәхесе, легендар шәхсе дип әйтсәк тә була. Казакъстанда яшәүче милләттәшебез профессор, фәннәр докторы, Татарстанның атказанган укытучысы, Казакъстанның атказанган мәгърифәтлешнеге Гриф Тимер улы Хәйруллин. Гриф Тимурович, хәерле көн. Хәерле көн. Менә Казанда сезнең белән шулай кара-каршы очрашып сөйләшүемә мин бик шат. Казанда сезне күрүгә мин бик шат. Аллага шөкер, исән-сау килеп җиткәнсез. Рәхмәт. Мин дә шат сезнең белән очрашуга. Үземнең милләттәшләремне тагын күрүгә, Казанны яңадан күрүемә шатмын. Казан үзгәргәнме? Казан бик нык үзгәргән. Быел аны мин сессияга да съездга килә алмадым. Менә хәзер шундый форсат чыгып калгач, бик шатланып килдем. Бик нык матурайган. Менә килмәгәнемә 5 ел булган иде. Бөтенләй яңа шәһәр төзелеп куйган сыман. Яңа шәһәр кушып куйганнар сыман. Әле без торган гостиница, кунакхана, кунак өе элекке елларны юк иде. Ул микрорайон юк иде. Хәзер анда үзе зур, олы бер матур шәһәр булган. Чынлап та Казан Европа шәһәре, Евразия шәһәре, кешеләр тора торган җиргә әйләнгән. Аллага шөкер. Мен үземнең якташларым, казаклар белән килдем, казаклар делегациясе белән. Алар алдында йөзем кызармады. Шул кадәр таза Казан, яшел, һавасы сулап туймаслык. Аллага шөкер. Кешеләре күркәм. Бер генә нәрсә, татарча күп сөйләшү ишетелми. Элек килгәннәремдә дә шул минем күңелемне кыра иде. Менә хәзер дә шул. Казанның үзенә килсәң, һәр хәлдә бик күркәм шәһәр. Грифтович, менә мин сезнең белән әңгәмә кырган саен, сезнең белән очрашып сөйләшкән саен мин сокланам. Шундый матур, чиста, камил әдәби телдә татарча сөйләшәсез. Менә моның төбе кая? Төбе бала чагымда, әтием, әнием. Алар минем белән һәр вакыт татарча сөйләште. Ул вакытта урыс телен белүче дә юк иде, мөгаен безнең авылда. Кирәге дә юк иде аның. Шуңа күрә ул безнең телебез бөтен нәрсәгә дә аның үз сүзләре җитәрлек. Үзенең формалары җитәрлек. Менә бер генә мисал китерик. Мисал өчен, мин сезне эшләттем дим. Ул бит рус телен танды, бер сүз белән генә аңлатып булмый. Заставил работать, побудил работать, попросил работать. Или каким-то образом довел до того, что ты вынуждена была работать. Был чыга бит инде. Ә мин аны эшләттем. Мин аны укыттым, мин аны яздырдым. Бер генә фигыль формасы, фигыль рәвеше уже никадәр яңа сүз бирә. Шундый форма бирә, кайсы ки рус телендә һәм башка күп телләрдә күренми дә, юк ул форма. Ә бездә бар. Башка нәрсәләрен алсаң да, менә хәзер инде тагын бер эшне кыра торган нәрсә, татар теленә бик күп рус сүзләре кушыла башлады. Ул бер модага әйләнеп китте. Нәрсә өчендер инде? Бу глобализация дисәң, эш аңарда гына түгелдер. Мөгаен үзенең милләтен ихтирам итә белмәгән, үзенең телен таный белмәгән, үзенең телен бәяли белмәгән кешеләрнең сүзләре ул шуңа. Шуңа шулай килеп чыгадыр. Карасаң, һәрбер тел, һәрбер халыкның теле, ул бик зур байлык, ул бөтен дөнья байлыгы. Әлбәттә. Бер генә халыкның байлыгы түгел. Ул тел югалса, шуның белән бергә халык та югала. Менә русларның бөек педагогы Константин Дмитриевич Ушинский үз вакытында әйткән иде. Менә иң зур байлык шул тел. Нет языка, народа нет более. Бетте шуның белән аңлашыла. Тел булмаса, ул халыкта юк. Ул теге мин татармын дип йөргән ни кызыгы бар, ни файдасы бар? Әгәр дә синең телең булмаса. Телең булмаса. Шулай. Яки күңелеңдә синең татарлык хисең булмаса. Ул җырлап йөрсә, мин шул кадәр татар, менә татарлар әйбәт, татарлар матур, татарлар батыр. Я татарин с русской душой булса, ул татар түгел. Аның күңеле урыс булса, мин урыска каршы түгел. Аларның үзләренең проблемалары җитәрлек, бездән дә башка. Но бездә проблемалар бар шул.
Үзеңнең күңелеңдә татарлык хисе булырга тиеш. Гариф абый, менә хәзер сез әйтәсез, минем кулымда сезнең яңа китабыгыз "Дөнья бит ул" дигән. Һәм сез бит инде шигырьләр язасыз. Менә шунда "Татармын" дигән шигырегез бар. Нәкъ шушы урында әлеге шигырь урынлы булыр. Сез аны яттан да сөйләп беләсез. Шулай да, әгәр дә онытып җибәрсәгез, китапны да кулыгызга бирим әле. Рәхмәт, рәхмәт. Хәремче зат күп гасыр буе гайбәт сатты татар хакында. Мин бер кисәкчеге шул халыкның. Татар үҗәтлеге канымда. Татар булай ятыгылай дип, сүз куертма минем артымнан. Татар булуыма горурланам. Мин баш тартмам туган халкымнан. Нахак бәлә ягып, мәсхәрәләп, яманатын сатма татарның. Татар булып тудым. Татар булып үстем. Татар булып яшим. Татармын. Рәхмәт. Менә чыннан да бу шигырьне ишеткәннән соң, горурлык хисе тагын йөрәктән аерым бер хис булып, ташкын булып ашкылып чыга. Рәхмәт матур шигырьләрегез өчен, рәхмәт матур китабыгыз өчен. Гариф абый, менә әтиәниләрне искә алдык. Әйдәгез сезнең балачакны, туган җирләрне искә алыйк әле. Безнең аларны искә алуыбыз менә дуга булып та барып бирсен аларга. Башкортстанда бик матур күркәм Дүртөйле районында туып үстем мин. Дүртөйле районында Татарстанга якын. Дүртөйле районы белән Актаныш районы арасында бер генә район бар, Илеш районы. Аны Роберт Миңнуллинның туган үскән авылы шул Илештә. Агыйдел буенда шунда уйнап, шунда су кереп, шунда укып үстем. Алматага күчкәнегезгә Алматага күчкәнемә күп үтмәде инде, 40 кына ел. гомернең яртысы Алматада узган. Ömrünün yartısı anda узды. Менә бүгенге көндә күпме татар яши Казакстанда? Казакстанда 200 меңнән артык татар яши. Үз вакытында 320-340 исәпләнә иде. Соңгы вакытта инде бу табигый кимү дә бар, китү дә бар. Ана 90-нчы елларны күпләр китте. Татарстанга, Оренбурга, Башкортстанга кайтып киттеләр. Аларында үз фикерләре дөрес. Чөнки үз халкының арасында яшәргә кирәк. Но калган кешеләрнең дә үзләренең шул фикерләре инде. Аны да ихтирам итәргә кирәк. Гариф абый, менә Казакстан татарлары дип әйткәндә, Казакстанда яшәүче татарлар дип әйткәндә, менә халкыбызны, шәхесләребезне таныткан татарларны кемнән атап китәләр идегез? Андамы, беренче нәүбәттә Мөнирага Ерзинны әйтер идем. Менә аңа хәзер 93 яшь. Шул яшенә карамастан әле ул былтыр гына яңа китабын чыгарды. Җибәрде миңа китабын. Ул мәкаләләр яза. Күзе хәзер юньләп күрмиде. Тормыш иптәше Гөлбану ханым аңа ярдәм итә, шуны язып, аның әйткәннәрен язып, тәрҗемәләрен язып, менә яңа фикер, яңа газет чыкканда, яңа номерда аның яңа мәкаләсе әзер тора. Шундый кеше ул. Безнең анда андый кешеләребез күп. Менә без хәзер конгресс оештырдык. Казакстан татарлары һәм башкортлары конгрессы. Аның рәисе Тәүфик Акрам улы Каримов. Ул монда да танылган. Чөнки Татарстан бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты агзасы. Шуның өстенә Милли шура рәисенең урынбасары итеп тә сайлагансыз, бик әйбәт булган. Казакстанга караш, мондагы татарларның карашы бик күңелле, күңелгә ятарлык. Без инде үзебез дә башка дәүләтнең гражданины булсак та, үзебезнең Казаныбыз дибез. Үзебезнең тарихи ватаныбыз дибез. Үзебезнең халкыбызның торган җире шушында бул дибез. Шуннан халкыбыз чыккан дибез. Гәрчә тарих буенча карасак, безнең тамырларыбызда мондагы булгарлар да бар, кыпчаклар да бар, ерактан килгән татарлар, Азия татарлары да бар. Кемнәр генә юк. Барсы да безнең ата-бабаларыбыз. Бәлки шуның өчен дә безнең халык шундыйдыр. Кая барса да битми бит, югалып калмый. Югалып, татар өметсез түгел, татарның өмете түгел. Киләчәге өметле, Аллага шөкер. Менә тегендә Казакстанда яшәүче татарлар үзләрен иркен хис итәләрме? Аларга мөнәсәбәт нинди? Ул мөнәсәбәт төрлечә буладыр инде. Һәр хәлдә без Казакстанда сез казак түгел, татар дигән басымны күргәнебез юк.
Ана безнең һәрбер өлкәдә үзәгендә үзебезнең татар үзәкләре бар. Шул татар үзәкләренең беренче җитәкчеләре барысы да Казахстан Халкы Ассамблеясының әгъзасы булып керә. Елда бер мәртәбә сессия үткәрелә Астанада. Шунда без барыбыз да җыелабыз. Барыбыз да шул ассамблеяның әгъзасы. Шул эшчән халык булгач, күренә торган халык булгач, аларга да бөтен хакимнәр, хакимият тарафыннан яхшы мөнәсәбәт. Шулай итеп, менә инде Уральскка гына барсак, анда безнең профессор Абузяров бар. Разак агай, Тукай музее бар. Разак агайның да яшы 80-ннан 90-га якын булды инде, уже 85-тән узды. Ул да менә тагын бер шәхесләрегез дигәндә. Камил Муллашев. Камил Муллашев бар, Тукай премиясе лауреаты, Татарстанның халык рәссамы. Гариф абый, менә Алматыдагы татарлар бердәнме? Татарлар арасында бердәмлек мәсьәләсе ул тагын бер инде бер шир дигәндәй. Ике татар булса, 3 партия дип әйтәләр бит. Шуңа охшаган бөтен җирдә дә бар. Казахстанда да бар ул. Һәр хәлдә без инде барсында беректерергә тырышабыз. Бергә эшләтергә тырышабыз. Гариф абый, менә чын күңелдән рәхмәт сезгә Казанга килгәнегез өчен. Үзегез белән бик күп итеп безнең казах милләттәшләребезне алып килеп, Татарстаныбыз белән, халкыбызның торышы, мәдәнияты, йолалары белән таныштырганыгыз өчен. Казах белән татар халкы арасында охшашлыклар бик күп. Динебез уртак, телебез якын, гореф-гадәтләребез, милли бизәкләребез бик якын. Менә шушы уртаклык озын гомерле булсын иде, дәвамлы булсын иде, шуны аңлап яшәсәк иде. Һәм сезнең белән Алла бирсә, киләсе очрашулар кабат насыйп булсын иде. Рәхмәт син. Рәхмәт, сезгә дә рәхмәт. Бүген безнең очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызның кунагы, халкыбызның олпат шәхесе, профессор, фәннәр докторы, Татарстанның атказанган укытучысы, Алматыдан килгән милләттәшебез Гариф Тимур улы Хәйруллин булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.